Хәерле кич, эфирда Саба Дулкыннары телевидениесе. Атна информацион программасында шушы көннәрдә булган вакыйга хәбәрләр белән таныштырырбыз. Бүгенге чыгарылышта Лесхоз урман хуҗалыгына Россия экология министры урынбасары Сергей Анопренко эш сәфәре белән килде. Район эчке эшләр бүлеге узган хезмәт елына хисап тотты. Яңа елда да бала һөнәр проекты дәвам итә. 14 гыйнвар көнне Лесхоз урман хуҗалыгы яңа 2020 елга аяк баскач беренче мәртәбәле кунакларны кабул итте. Эш сәфәре белән Россия Федерациясе урман хуҗалыгы федераль агентлыгы башлыгы Сергей Анопренко, Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров килде. Эшлекле сәфәрнең максаты тәҗрибә алмашу, бездәге яңалыклардан хәбәрдар булу иде. Югары дәрәҗәдәге кунакларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов каршы алды һәм озатып йөрде. Саба районы урман хуҗалыгының мәртәбәле кунакларны кабул итү буенча бай тәҗрибәсе бар. Бүген биргә республиканың һәр урман хуҗалыгы гаҗәеп күргәзмә белән килгән иде. Мамадыш урман хуҗалыгы балта, кул осталары барлыкка китергән эшләнмәләрне тәкъдим итте. Алар 2019 елда планны 7,5% белән үтәгәннәр. Рентабельлек 7,5%. Коллективта 50-дән артык кеше эшлибез ди директор урынбасары Фаил Халиуллин. Biz күбрәк лесохозяйственные мероприятияларны эшләү белән шөгыльләнәбез инде. Лесовосстановление, уход ясыйбыз, үстерәбез, противопожарные мероприятиялар, санитарные мероприятиялар белән һәм урман кисү белән. Урман кисәбез, агачны күбесен кастабануга поставлять итәбез инде. Минзәлә урман хуҗалыгының күргәзмә майданы үзе бер әкияти дөнья. Төнге урман, тавык аягында басып торучы убырлы карчык йорты, җәнлек җанварлар. Аның яныннан беркем дә битараф уза алмады. Сабага бүген без Минзәлә җирлегенә килдек. Минзәлә лесхозында зур гына бер лесхозларның берсе, 72 мең гектар урман белән итәбез. Менә бүгенге выставкага үзебезнең бәләкәй генә масштабта үзебез эшләй торган урманнарга куя торган экспонатларны килдек. Менә бу Баби Яганың лесенствода 2 урында бар шушы МСМ жолында куелган. Олы масштабта иде, конечно. Бу инде бәләкәй дә бу выставкага шуны бәләкәйләр килдек. Бу үзебезнең школьный лесенстволар белән эшләгән әкият шәһәрләр инде. Менә имәннән шуны өстәлләр эшлибез. Менә урындыклар. Шуларны бүген килдек күрсәтергә Сабаларга, выставкага. Минзәләдән Гаҗәеп матур табигаты белән дан тотучы Ислетар урман хуҗалыгы үз күргәзмәсен мәктәп укучылары танылган кул остасы Мәхмүд Хакимҗановның эшләмәләре белән баеткан. Кадрлардан күренгәнчә, остаз Габдулла Тукай тематикасына басым ясап иҗат итәргә тырыша. Барысы да күркәм һәм үзенчәлекле килеп чыккан. Яшел үзән урманчылыгы исә курай моңнары белән каршы алды һәм озатып калды. Байлар сабасында эшләүче предприятиеләр үзләрендә җитештерелүче товарларны тәкъдим итте. Җитәкчеләр һәр кайсы янында тукталыш ясап, аларның эшчәнлеге белән җентекләп танышты. Перспективалы Гафел гаилә бакчасының күргәзмәсе дә аларда зур кызыксыну уятты. Хуҗасы Алим Галимуллин интернет челтәрендә агач үсентеләре белән сәүдә итү һәм виртуаль агач үстерү проекты хакында сөйләде. 4 ел дәврендә интернет аша агачлар сатабыз, җиләк-җимеш агачлары. Безнең инде хәмендә картада күрсәтәбез, инде Татарстанда сату бара, Мариял һәм Чебоксарда. Менә монда күрсәтәбез. Нәрсә нинди продукциялар сатканны күрсәтәбез. Һәм инде безнең инде һәрге вакытта 5% гына сатылса, теге агачны калганнары әбиләр үстерә, нинди каяндыр алып сату. Ну, барыбер да безнең икенче этап инде үзебезнең питомникны башлау һәм турында сөйләрбез дип уйлыйбыз инде. Һәм инде үзебезнең бәләкәй генә стартап проектында сөйләп китәсез икән. Шундый күрсәтмә була инде. Ну, төп шөгылебез безнең интернет аша әйберләр сату инде. Инде мен үземнең хыялгыл Америка белән сатасы килгән, без инде сатмаска булдык. Аларга американца возможность бирәбез. Телефон аша алар безнең Сабада агач үстерә алачаклар. Бу проект белән без инде күп кенә эшлибез. Алар камердан карап, аңа су сибәчәк, ашламасын бирәчәк. Әгәр алар Америкадан карамаса, без аларга итмибез, агач үлергә мөмкин. Кемгә дисә, бу Нью-Йорк зур шәһәрләрдә кешеләр без генә агач күреп үсәбез. Алар анда бер яшел җимеш күрмиләр, яшел шәһәр күрмиләр. Biz аларга мөмкинчелекне бирәбез, Сабада пожалуйста үстерә алачаклар.
Россия Федерациясының табиғи ресурслар һәм экология министры урынбасары, Россия Федерациясы урман хуҗалыгы федераль агентлыгы башлыгы Сергей Анаприенко елына 12 миллион дана агач үсентесе бирә торган орлыкчылык комплексындагы эш барышы белән дә танышты. Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министры Рауль Кузиров киләчәктә бу комплекста имән агачының үсентеләрен барлыкка китерү буенча проект эшләре алып барыла дип ассызыклады. Бу селекционный центрда исәбебез тырышабыз икенче линия ачырга. Монда чыршылар үстерәбез бит инде, хвойнылык дибез, но имән үсемтесен үстергә дип планлаштырабыз. Чөнки безнең бер мөмкинлекләр бар, безнең республикабызда климатический зоналар имән үстерүгә бөтен параметрлар подходит безгә. Шуның өчен бүгенге вакытта без проектлар белән эшлибез. Шундан инде проект экспертизалар алгач, без инде ышанабыз, менә Сергей Михайлович Анаприенконың ярдәме белән инде, Рустамович ярдәме белән инде бу проектны федеральный финансирование кертеп җибәрергә дип. И уже имән үсемтен үстереп, безнең урманнарыбызга Татарстан урманчылыклары утырту дип башлады инде. Тагын да яхшы качество белән. Алга таба кунаклар дендрология бакчасындагы оранжереяда булып, андагы үсемлекләр дөньясы белән танышты. Төрле үлән, җимеш шәйләре ясый торган цехтагы эш барышын күзәттеләр. Аннан соң РСФСР һәм ТССРның атказанган урманчысы Нургали Миннаханов бюстына чәчәкләр салынды. Эшлекле сәфәрнең соңгы ноктасы агач эшкәртү комбинаты иде. Монда да эш гөрлей. Лесхоз урман хуҗалыгы Татарстанда бердән-бер инновация, яңалыкка омтылышы, системалылыгы белән ул күпләрдән алда бара. Ел башы узган елның нәтиҗәләрен барлау, алга таба бурычлар билгеләү чорыда. Район эчке эшләр бүлеге бу атнада коллектив һәм район башлыгы Рәис Миннаханов катнашында 2019 елга йомгак ясау утырышын үткәрде. Безнең хәбәр. Үтеп киткән 2019 елда халык иминлеген булдыруны тәэмин итүгә багышланган йомгак ясау утырышында район башлыгы Рәис Миннаханов та катнашты. Иң элек эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Васил Исмәгыйлев еллык эшчәнлеккә анализ ясады. Аның сүзләренә караганда, коллектив үз алдына куйган бурычларны үтәп, яңа елны тагын да зур өметләр белән каршы ала. Район халкының иминлеген саклау юнәлешендә бик күп тикшерү, профилактик оператив хезмәтләре башкаралар. Статистикага күз салабыз икән, безнең барлыгы 73 җинаять теркәлде узган елда. Моның динамикасы узган еллар белән чагыштырып караганда бер тирәдә. Структурасына килгәндә инде, әлбәттә, монда урлау фактлары, толау фактлары, алдау фактлары кимәде. Әмма ләкин бер ел эчендә руль артында исер килеш утырулар, акча үзләштерүләр һәм кызганычка каршы үтерү фактлары артты. Район эчке эшләр бүлеге һәр хезмәте башында күмәк көч торганын таный. Ирешелгәннәрдә башка хокук органнары, район прокуратурасы, район суды, приставлар, тикшерү комитеты, административ комиссия, балик булмаганнар комиссиясе, ЮХИДИ, ДНД дружинасы, миграция һәм башка җәмәгать оешмаларының өлеше зур. Полиция хезмәткәрләренә районыбызга читтән килеп төпләнүчеләр, ягъни эшләүчеләр белән ел әйләнә аеруча да игътибарлы булып эшләргә туры килә. Мәсәлән, узган хисап елында миграция бүлеге аша 398 кеше исәпкә баса. Аларның күпчелеген Үзбәкстан, Таҗикстан гражданнары тәшкил итә. Бу төркем кешеләре арасында хокук бозу очраклары да бар. Узган ел 72 кеше җавапка тартылган. Безнең тарафтан 19 елда 1423 кешегә без российский паспорт бирелде безнең тарафтан. Шулай ук 1323 кешегә без поставили по месту жительства учетка бастырдык. 452 кешене по месту пребывания учетка куелды инде. Шулай ук безнең Саба районына 398 кеше безнең шетел гражданнары килде. Шулай ук безнең тарафтан 1422 кешегә шетел паспорты бирелде инде. Шулай ук бу быелгы показательләр буенча без үзебезнең категория буенча беренче урын алдык инде. Юл хәрәкәте иминлеге өлкәсендәге саннарга килсәк, узган ел 20 ДТП теркәлгән. Аларда 24 кеше яраланып, 1 кешенең гомере өзелгән. 2018дә бу күрсәткеч 7 булган. Юллардагы хокук бозулар һаман сайын арту ягына үсә. 6000 шундый очрак полиция хезмәткәрләре тарафыннан ачыкланса, 10,000 видео регистраторлардан теркәлә. Юлларга куелган камералардан 10 миллион штрафлар җыеп алына.
Полиция хезмәткәрләре өчен 2018 ел республика күләм чараларда катнашып, лаеклы үз өлешләрен кертү белән дә мактаулы. WorldSkills эшче һөнәрләр дөнья чемпионаты вакытында тәртип сагында туру шуларның берсе һәм иң олысы. Быел да алар каршына биек максатлар куела. Татарстан президентын сайлауларда катнашу, Россия һәм Татарстан күләмендә контроль тикшерүләрне уздырып җибәрү, ТАССРның 100 еллыгы, Бөек җиңүнең 75 еллыгы кебек зур республика чараларында Собалар исеменнән тәртип сагында торып, үз өлешебезне кертербез диләр. Дәвам итәбез. 14 гыйнвар көнне Әллүки балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркемендә тәрбияләнүче нәниләр Соба электр шелтәрендә һәм район үзәк хастаханәсендә булдылар. Экскурсия Соба бала һөнәр проекты кысаларында оештырылган иде. Кешеләргә файда китерә торган, үзеңдә яратып башкара торган һөнәрне дөрес сайлар өчен кечкенәдән үк әзерләнә башларга кирәк. Бала һөнәр проекты районыбызда нәкъ менә шуны күздә тотып тормышка ашырыла. Әллүки балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркемендә тәрбияләнүче нәниләр бу атнада Соба районы электр шелтәрендә һәм хастаханәдә булып кайттылар. Шулай ук балалар матурлык салонында һәм театр студиясында булдылар. Максат балаларны безнең беренче электр энергиясы белән таныштырып китү. Электр энергиясын каян килеп чыкканын, ничек алар безнең потребительләргә, өйләргә ничек килеп җиткәнен балалар телендә гади генә әйтеп без аңлатырга тырышабыз. Анары иң әһәмиятлесе дип әйтәсе килә инде электр энергиясының хәтерлеге, аны дөрес кулланмаган чоракта нинди фаҗигаларга китереп чыгарырга мөмкин икән аңлатасы килә минем аларга. Алар ошап китсә, әзрәк нигез салып куярга, энергетикага может кидерләр дигән перспектива белән инде менә. Проект бик әйтәсем килә инде, проект бик уйланып эшләнгән һәм балаларны бәләкәй вакыттан ук детсад танып балалар бакчасына алу инде уже алдагы профессияны сайларга нигез бирә торган проект түгел мин. Балаларга электр тогының дуста шул ук вакытта дошман да була алуы аңлатылды. Аннары алар электромонтер һөнәре белән якыннанрак танышты. Хәтта махсус киемнәрне үзләре үк киеп карады. Алдагы станция район үзәк хастаханәсе. Балалар бик кызыксыналар. Аларга бик ошый, бик довольны булып китәләр. Шул, киләчәктә может шул безнең һөнәрне сайларлар дип уйлыйбыз инде. Педагогика өлкәсендә 20 еллык тәҗрибәсе булган Гөлнур Хайретдинова бала һөнәр проекты тәрбияләнүчеләрнең кызыксынучанлыгын һәм төрле һөнәрләр турында күз аллауларын арттыра ди. Без бу проектка быел уку елыннан йөри башладык. Проект безгә бик ошый. Балаларга һөнәрләр буенча бик күп белем бирә. Балаларның кызыксынулары һөнәрләргә карата арта. Балаларыбыз бик теләп йөриләр. Икенче төркем нәниләр балалар иҗат үзәгендә булдылар. Алар биредә чәч, тырнакларны матурлау серләренә төшенделәр. Нәни дусларыбызга театр студиясе дә бик ошады. Айрыша актив катнашучылар өстәмә барс та алды. Бала һөнәр программасы буенча безнең садиклардан һәм мәктәпләрдән балалар бик күп киләләр. Һәм әйтеп үтәсем килә, шушы бала һөнәр проекты буенча килгән балалар үзләрен бик артистичный тоталар. Менә кайбер вакытта үземдән шакатып китәм. Менә дөрестән дә алар инде укып бетергән балалар шикеллек үзләрен тоталар. Шундый матур итеп уйныйлар. Алар бөтен сүзләрне тыңлап, бөтен әйткән күнегүләрне эшләп, упражненияларны ясап, тренингларны ясап, һәм әкиятләрдән үзекләр куябыз бәләкәй генә. Һәм шушы бала һөнәр проекты Алла бирсә әле дәвам итер дип уйлыйбыз. Әле без киләчәктә планнар бик зурдан. Безнең менә бик күп спонсорский программасы буенча безнең бик күп әйберләр кайтты. Хәзер ковриклар кайтты, музыкаль центрлар, күп әйберләр кайтты. Һәм менә шушы әйберләрдән өстәмә кайткач инде без тагын эшләрбез. Безнең әле планнар зурдан. Алла бирсә шушы бала һөнәр проекты яшәсә, без бик шат булырбыз. Балалар да сөенерләр дип уйлыйбыз. Һөнәрле утта янмый, суда батмый. Һөнәрне яратып, күңелеңә ятышлысын сайласаң гына, үз кәсебеңнең остасы була аласың. Кичкенәдән үк төрле һөнәрләрнең нишкәлегенә төшенеп үскән киләчәк буын нәкъ шундый булыр да. Гаилә хәлләре актларын теркәү бүлеге мәгълүматларыннан күренгәнчә, 2019 елда район буенча 169 пар законлы рәвештә үз никахларын теркәгән. Быел исә яңа елның 1-16 көнендә 4 пар язылышты. Яшьләрдән тагын 3 гариза кергән. Ә менә яңа 2020 елда үз никахларын кемнәр теркәгән, тулырак киләсе сюжетта.
Яңа елның 10 гыйнвар җомга көнендә районыбыз үзәгендә урнашкан Шәүкәт Биктимиров исемендәге Саба район мәдәният йортында тәүге яшьлек тантанасы үтте. Биредә 2020 елның беренче пары язылышты. Нәрсә генә дисәң дә, яшьлек әдәм баласының иң гүзәл чоры. Тормышта ошырасы хыяллар, максатлар, киләчәккә матур планнар нәкъ шул яшьлектә корыла. Гаилә учагын яндыру да яшьлекнең иң онытылмас, хәтердә мәңге уелып калучы һәм киләчәкне билгеләүче, шул ук вакытта җаваплылыкны таләп итүче, чорга керүне аңлатучы олы вакыйга Тимершык авылы егете Инсаф Дәүләтҗанов белән Шүпрәле районы кызы Альбина Туктарова өчен дә яңа елның 10 гыйнвар көне әнә шундый истәлекле дата булып гаилә тормышы хәтерендә уелып калачак. Алар үзләренең мәхәббәтләрен раслап, мәңге бергә булырга дип әти-әниләре, туганнары, дуслары, якыннары һәм закон каршында сүз бирделәр, никахларын теркәделәр. Яшьләрнең уртак бәйрәме ил, республика һәм район күләм тарихи юбилейлар елында булуы тагын да шатлыклы. Чөнки Инсаф белән Альбина Тайсырның 100, Саба районының 90, бөек җиңүгә 75 ел тулганда үз тормыш тарихларын башлый. Районыбызда соңгы елларда тагын бер матур традиция гадәткә керде. Яңа елда беренчеләрдән булып гаилә корган яшь парларны Саба районы җитәкчелеге тәбрикли. Инсаф белән Альбинага изге матур теләкләрне Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов җиткерде. Менә бүген зур тантана, районда хәзер һәрбер туй бик зур бәйрәмгә әйләнеп бара, чөнки ел саен демографик ситуациясе шундый. Безнең яңа гаилә ясаучылар саны елдан-ел кызганычка каршы кими. Һәрбер елның, календар елның менә шушындый беренче гаиләсен безнең районда традиция бар. Без шушылай зурлап үзебезнең яктан тәбрикләп китәбез инде һәм әйтәбез, сезгә парларга җиңел булсын аягыгыз һәм безнең быел үткән еллардан өйләнешүчеләр, парлар саны күбрәк булсын, яхшы матур гаиләләр, районыбызда ныклы гаиләләр күп булсын. Безнең инде милләттә гаилә ул аерым урын алып тора, ул гаиләле булу, иратка кызны алып кайту, ул традициялар барсы да электән килгән. Безнең Инсаф шушы үзебезнең район Тимершык авылы егете, авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләп килә. Шулай ук Әтисәнең авыл хуҗалыгы предприятиесе җитәкчесе шактый еллар ничек әйтәсем килә, үзебезнең милләтнең төптән килгән, шундый менә нәселдән килгән Шипшин татар егетебез. Шуңа күрә инде Инсаф, мин уйлыйм, син үзеңә Шүпрәледән барып алгансың бүген тормыш иптәшен, инде сайлагансың, уйлагансыңдыр. Һәм инде без Шүпрәлеләрне, шушы Альбинаны үзебезнең районда кабул итәбез бүген. Теләкләр сезгә шул, тагын бер кат әйтәм, аягыз җиңел булсын, гаиләгез нык булсын. Бер нәрсә алдында да, бер инде җилләр алдында да сынмагыз, көчле булыгыз. Җитәкче яшь парга истәлекле бүләк һәм Тайсырның 100 еллыгы уңаеннан чыгарылган медаль тапшырды. Аларны шулай ук Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, агропромышленность комплексы һәм барлык тармак профсоюзларның район комитеты рәисе Гөлназ Ниматҗанова да котлады. Яшьләрнең әти-әниләре дә шат. Бу көннән алар кода-кодагыйлар. Инсаф белән Альбинага исә бер генә теләк: сау-сәламәт һәм бәхетле булсыннар. 2020 елда 90 яшын билгеләп үтүче юбилейларны тәбрикләү дәвам итәчәк. Ил, республика һәм район күләм юбилейлар елында 80-нән артык райондашыбыз үз гомер юбилейларын билгеләячәк. Быел аның беренчесе Иләбәр авылында яшәүче Кафия апа Даутова булды. Тормыш юлы үзе бер китап язарлык Кафия апа җыйнак, курчак ие кебек матур иендә бер үзе гомер кичерә. Хәер, ялгызы дип әйтү бик үк дөрес булмас. Авылдашлары, күршеләре аны һич кенә дә ялгыз калдырмыйлар. Кызы Резида ханым да Казан шәһәреннән гел кайтып хәлен белеп, бөтен эшләрен башкарып тора. Кафия апаның 90 яшьлек гомер бәйрәмендә дә ит улы кеше булды. Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов юбилейларны тәбрикләп, аңа Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның тәбрикләү хатын тапшырды. Шулай ук районның халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин, Измә авыл җирлеге башлыгы Әлмир Шәйхетдинов аңа изге теләкләрен җиткерде. Кафия апа үзе тумышы белән Алабуга якларыннан, балалык һәм яшьлек еллары Можга шәһәрендә үтә. Сахалиннан ялга кайткан Кызыл Миша авылы егете Гайфетдингә кияүгә чыга. Сахалинда 2 уллары туа. Аннары 1960 елларда Иләбәр авылына кайтып төпләнәләр. Кафия апа җитен комбинатына эшкә керә.
Быйыл ТАИС-сырның 100 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Кофе апалар буны үзләренең тырыш хезмәтләре белән республика үсешенә зур өлеш кертте. Шушыр истәлекләре булып мактау кәгазьләре дә саклана. Бирегә кайтып төпләнгәч, тагын бер уллары һәм кызлары туа. Тырыш хезмәт белән йорт-җир булдырып гомер итәләр. Кызганыч, Кофе апаның 3 улы да бүгенге көндә инде вафатлар. Ярый әле кызы Резида бар. Социаль хезмәткәр Ландыш Хуҗаәхмәтова аңа терәк тә, сөйләшергә иптәш тә. Күршеләре дә аны ярдәмнәреннән ташламыйлар. Кофе апа сабыр татар әбисе бүгенге көненә шөкер итеп яши. Namazlarda, dualarımı da okuyayım. Azrek gazetçilerde okuyayım indi, gazetçilerini. Yaşlıklar bir kaybet bulmadı. Ne var bir Allah'a şükür indi yaşadım bitmine. Yaşap duran biteli. Allah'a şükür. Sınıştırmış, işleriniz bulsun, simyada düslük bulsun, tatırlık. Mine şul indi, sağlık, самый sağlık. Кызы Резида кайту Кофе апа өчен зур шатлык. Оныклары, оныкчыклары да кайтып хәлләрен белешеп тора. Әниле кешеләр бик бәхетле. Шундый бәхетлеләрнең берсе мин ди Резида ханым. Әни мине үстерде, бик нитеп кырыс итеп инде теге кешергән, нитеп катып бәрелмәскә инде, нитеп ушулай итеп тәрбияләде инде. Безнең әтисе белән Сахалинда торган башта, Сахалин монда әнисе калган монда, бабай инде безнең Сахалинга киткән итек басарга. Менә шуннан итек басканда иләнгән дә инде шунда калганнар. Шуннан картайгач инде нәзрәк үткәч, әтиге инде монда кызыл мишәгә кайткан үзәнисен искә, инде. Үзәнисе бит инде якынрак, наверное, видимо. Менә монда кайтканнар да, менә монда урнашканнар инде җитен комбинатына. Әнигә тазалык, саулык, менә шулай матур, үз акылы белән исән сау яшәргә язсын. Кофе апа гомер буе яратып үстергән гөлләре белән серләшеп язны көтә. Быел да бар җирне тутырып чәчәкләр үстерергә хыяллана ул. Һәр нәрсәдә матурлык табып яшәгән Кофе апага тагын күп туган көннәрне исән сау каршыларга язсын иде. Кышыткан ашап, авыр эшләр эшләп үстек, шуңа безнең буынлык һәм озын гомерле. Мингәр авылында гомер итүче Сөембикә Зиннурова 90 яшькә җитү сәбәбен әнә шулай аңлатты. 14 гыйнвар көнне ул үзенең күркәм юбилеен билгеләде. Юбилей көнен Сөембикә Мөхәммәди кызы Зиннурова байлар сабасында кызы Рушания һәм кияүе Флүз гаиләсендә каршы алды. Йортка балалар, оныгыныкчыклар, туган-тумачалар җыелган. Табында сый-нигъмәт, Сөембикә бинең урыны түрдә, барысы да аны хөрмәтлей. Ул бик кадерле һәм нәселләренең улы терәге. Юбиляр бүген әнә шулай үзенең Ходай тарафыннан бирелгән тормышының зур нәтиҗәсен татый. Бит ул үзе күпне күргән, күпне кичергән. Мин әтист калдым 38 елны әти үлгәндеме. Soğuşa kadar biz 3-4 yıl etiyse de yeginde 4 bala. Min olursa yine vururum, yine indi 3 mala şayan etiye vurdu bir hatta kebile vurdu biliyor. Evi yanları şu ağır durmuştan kile soğuşacaktı. Min 4. kasta, 3 nukkagan evinde zeytin çıktı. 4. kasta işi başladık indi. Başta tavra yoktuk. Tavra var ya, yasmak var ya, yoktuk baladan indi. Onları son bıçak yoktuk. En ileriye uğra vuruştuk. Ularına gidip belki de gürendik. Hem külçe de yedik, vurduk da. Şu işleri ben okumadım bir şeye. Onlar nide işe girdim. Mesut'a hatta makatı üzere. Şimdi de koymaydılar ya kısımlardan indi. Şunday zaman geldi bizim yani edip bıraktıran değil. Firmaya girdim onlara, firmada deputat oldum. Onlara orman gitarıya vardım. Başında işlemeyin ben hiç kalmadı. 10 yıl oldu o kayırçılık. 50 yıllarını bizi bir kurmayan yedi. 1941-45 unutulmaz yıllarını ol şiirige köşürüp söyleyeyim. 10 yılın 2 gününe yazdım ben bunda. Bu tenlerini siyasında gelmiş. Uzun sonra sürüp münevves şemerden ya. Şu vakıtı gitti. Semene yok şekeriye. Ne kadar itemlinsek de bize diyen kimene kalmayan şemerden de. Aptıramağız çıkan giyi gittiğiz diler ortağa. Sonalarını üstürüp ışballarını tanı. Salkın karanı tüskence gidip gittik ortağa. Şabattalar çiçek attı, oyaklar şakırayıp kattı, üzülüp tamak açtı.
salkın havana aşadık. Ta salkın vağdalda yıkladık. Bunlar ölmesin diyendir, yarı eli tonattı. İşte ona varırga, vagon tiyerge diler, nertege oturup varırga, mene antın bilmeyer. Elik maşina yok bit. Varırga, sıdasın oyak indi. 10 saat işletek de hakkı bir toyak indi. İki görmedik, yaprağı aşağıda kırakatlanıp şuna taza kaldık. Emin şolaydım, beşler bette kalır. Biz turabız. Тумышы белән Күйек авылыннан Сөембикә әби 20 яшендә Кемерово шәһәренә шахтага эшкә китә. Анда 2 ел хезмәт куя. 22 яшендә Свердловскида тимер юлда эшли. 1956 елда туган авылына кайта. Шул ук елны Мингәр авылы егете Митхат белән гаилә кырып җибәрәләр. Икесе дә гомер буе колхозда намуслы хезмәт куялар. 3 кызга, 1 улга гомер биреп, аларның зур игелеген тоеп яшиләр. Парлы тормышларының алтын туен билгеләр вакыт җиткәч кенә Митхат абый гүр иясе була. Шөкер, балалары барысы да исән-сау, әниләрен бүген кадер-хөрмәттә тәрбияләп торалар. Барысы да сабада төпләнгән. Һәр кайсы тормышта үз урынын, дәрәҗәсен булдырып яши. Алтынан инде ул безне. Тәрбияләде, үстерде. Төрле вакыт булгандыр. Без шук булдык инде. Кайтып кирмәдек урамнан. Алар инде эшләделәр. Gelip bitinde jiyavı, pişenindeki jiyavla vezirlediler, utununda jiyavla vezirlediler. Мен özümdeki nini okunu 8. klasını bitirgeç buluşayım deyip traktorga okuyup, traktorist bulup şunda kolxozda traktorda işledim indi. Okurga ketkenşe teatralniga bilen şulay ettirip men 80-nji yılga kadar bir 5 yıl kolxozda işledim, azrak faydam tiysin deyip. Şul ani altın kişi, aniga bir söz aytып bolmay, rahmattan başka bir söz yok. Big zor rahmet anar. Uzun ömürlü bulsun, selamet bulsun. Rahmet anı. Big zor rahmet. Barsı içinde. Eti itik bastı, itik kaşıktı. Ani ömür boyunda şel beyledi. Gazetlerini bir kubuk. Gazetsiz duralmayın. 90 yaş gazetti. Gazet anı kitap. Apatrakşa. Şul ömür boyu ondan sonra şel beylep, ularını satırga baratırganı, Başkırtistan'a baratırganı, Başkiriyaga, Yanavulga barıp. Nefit kamyonat kaylarga keçeder imlatmış. Şul meğalamına şul şel satıp garmın alıp qaytıp berdiğin birisi 25 so'mga. Allah kıymetini o vakitlarda. Ondan sonra 50 so'mga tağı garmın alıp berdi 50 so'mga. Nu bağlar betten ötüne tuğan günden üzüm tegederim başta kuzluya anladım yedi kaç yoluna makina dedi. Mine olar Жегермeye benim kuldan çekten kimlikte kendikiler. Сөембикә әби Зиннурованы күркәм юбилейы белән котларга Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин, Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиевлар килде. Бәйрәм бүләкләре тапшырдылар. Без бик шат, безнең районда шушында өлкәннәребез булганга, ак яулыклы әбиләребез, бабайларыбыз әзрәк өлкән яшьтә, ләкин алар шулай ук бар. Менә быел бөек республикабызның 100 еллыгында, районыбызның 90 еллыгы туа торган елда туучы юбилярларыбыз безнең аеруча да игътибарга лаек. Әйткәнемчә, без бик шат, сез шушылай булганга, исән-сау булганга, ак яулыклы булганга, безгә һаман үзегезнең киңәшләрегезне биреп торганга, инде Сөембик апа сезне тәбриклисе килә шушы олы юбилейгыз белән. Сезне иң беренче чиратта илебез президенты Владимир Владимирович Путинның менә шушындай телеграммасын тапшырабыз сезгә, Зиннурова Сөембикә Мөхәммәдиевнаны ул 90 яшьлек юбилей белән тәбрикли. Тормышы авыр чорларга туры килсә дә, картлыгы шөкер рәхәттә уза аның. Сөембикә әби Мингәр авылында төп нигезендә гомер кичерә. Хәрәкәтләре җитез, акылы камил. Балаларын үз куллары белән әзерләгән ризык белән каршы ала, кунак итә, озата. Яраткан ризыгы кара икмәк, шәр суы, табигать ниматы, чиста су, үлән шәйләре. Сырхаулап китсә дә, дару белән түгел, үзе әзерләгән үлән шәйләреннән шифа таба ди балалары аның турында. Әле 96 яшьлек иренең апасын тәрбияләргә дә үзендә көч таба ул. Subhanallah. Allah'a şükür. Ne hayırlı oram bulmasa da, oram olmadığında bizim yalanı suyu üstürmedim. Yeteri yok gibi to. Şu ki toşlap geçeceği. Yağır var bir parası. Minalarga gel şu bizim eğitip geldim. Bir gitsin toşlanmağız, akıllı balağız. Allah'a şükür. Mindən ucaqdan bəxətlik şey yok. Dünyada tanış bulup, şu qara iplenen, o iplenen, oyurmuşu, bəxətli bağlar bitirip bütün şey. Bütün xalıq benim bağlarımla rəxət yaşasınlar.
Әйе, Сөембикә әби бүген бик бәхетле ана. Балаларына ул үзендә булган барлык мәрхәмәтлелек сыйфатларын салган һәм хәзер үз тәрбиясенең әҗер савабын күрә. 7 оныгы белән 9 оныкчыгы да аның канын йөртә. Димәк, шәфкатьле киләчәк үсеп килә. Амин. Аның әйткән теләкләренә дә, үзенең дә Ходай алдагы тормышын тагы да бәхетле, саулыгын ныклы итсен. Уйыт авылында гомер итүче Хәкимә әби Закирова районыбызның гасыр чиген узган иң өлкән кешесе. Бүген ул бер гасырлык тарихның тере шаһиты һәм аны саклаучы. Тайсырның 100, районыбызның 90 һәм бөек җиңүнең 75 еллык юбилеен каршылаганда, ул үзенең 103 яшьлек олуг туган көнен билгели. Кичә 16 гыйнварда гомер бәйрәме уңаеннан 100 яшьләрне район башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Туган һәрбер көнне Хәкимә әби зур куаныч белән каршы ала. Ходай биргән шушы озын гомерендә һәрбер минутыңны камил акыл белән, якыннарының һәрберсен күреп, тоеп каршы алу әлбәттә олы бәхет. Язмыш дөньяга килеп 3 көнлек вакытыннан ук әнисез калдырып сынаса да, кер күңелен хәзердә җуймаган Хәкимә әби. Нужалы балачак, авыр сугыш еллары, бетмәс төкәнмәс хезмәт белән үрелгән тормыш юлы, кадерле кешеләрен югалту ачылары барысы да аның башыннан үткән. Шөкер, бүген ул зур хөрмәткә күмелеп яши. Район җитәкчесе Рәис Миннехановның туган көнендә искә алып килүенә шиксез шат ак әби. Карышлай сәламлек, булганны игелеген күреп, яшәргә язсын. Бүгенге көндә Хәкимә әби кызы Зулхабир апа тәрбиясендә. Бәйрәм тәбрикләүләрен ул авыл җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов, хуҗалык җитәкчесе Илфат Мөхәммәтовтан да кабул итте. 6 кызы, оныкчык балалары бүген аның олы байлыгы. Яшьлегендә михнәтләрне күп күргән, кичергән Хәкимә әбине Ходай картлыгын менә шулай рәхәт һәм хөрмәтле тормыш белән бүләкли. Ак әби якыннары өчен генә түгел, авылдашлары өчен дә мөхтәрәм, кадерле зат. Хәзер спорт тормышыннан бер яңалык. 12 гыйнвар көнне Тимершык авылындагы ачык шугалакта Гәрәев Илнур Габделбәр улы истәлегенә багышланган хоккей ярышы үткәрелде. Тимершык җирлегендә якташлары истәлегенә төрле спорт уеннары үткәрү гадәткә кергән. Монысы чираттагысы. Шул рәвешле авылдашларының хәтерен саклыйлар. Илнур Гәрәев тә тимершыклылар өчен якын кеше. Исән вакытында урта мәктәптә балаларга белем бирә, аннары эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Бәхетсезлек очрагы аны якты дөньядан алып китә. Әмма авылдашлары аны онытмый. Менә инде 4нче ел рәттән аның истәлегенә спорт ярышы үткәрәләр. 2 тапкыр волейбол һәм менә 2нче тапкыр командалар хоккей уенында көч сынашты. Ярышка 5 команда килгән иде. Призлы урын өчен Тимершык, Соба ветераннар, Шыңар, Шәмәрдән һәм Явлашта командалары дусларча уеннарда катнашты. Нәтиҗә исә 3 команда файдасына ясалды. Беренче призлы урынны Соба ветераннар командасы яулады, икенче урынга Тимершык, өченчегә Шәмәрдән хоккейчылары урнашты. Җиңүчеләр кубок, грамота һәм акчалата бүләккә ия булдылар. Православие динен тотучылар 19 гыйнварда Хашману бәйрәмен билгеләп үтә. Хашману рухи яңаруны һәм иң яхшы кешелек сыйфатларын, шәфкатьлелек, үзара аңлашу һәм кичерүне чагылдыра. Православие динен тотучыларны ихластан якынлашып килүче бәйрәмнәре белән котлыйбыз һәм исәнлек, саулык телибез. Алдагы көннәр район тормышында ничек истә калыр? Бу хакта инде без сезнең белән атна информацион тапшыруның киләсе чыгарылышында сөйләрбез. Хәзер реклама чыгарылышын карарсыз, аннан соң җырлы бүләк музыкаль тапшыруында кабат очрашырбыз.